Сәлем сезгә, кадерле дуслар. ТМТV каналында сез яраткан тапшыруларның берсе топ клип хит парады башлана. Яңа елга ни бары бер атна калып бара. Әлеге мөгъҗизалы бәйрәмгә җырчыларыбыз нинди планнар кырганнар икән? Хәзер барысын да сөйләрмен. Мин Ринат Атай тапшыруны башлап җибәрәм. Алия Мубаракова хит парадыбыздан төшеп кала. Алиягә уңышлар теләп, клибын тагын бер тапкыр карап узыйк. Газизлеген туган якның, аңладым читкә киткәч, сагынудан саргаюдан, күңелләрем өзелгәч. Дуслар, иң шәп мизгел килеп җитте. Премьер вакыты. Игътибар экраннарга. Каяларга менәр иде, зәңгәр күкне иннәр иде. Кешедә канат булса, ялгышларсыз яшәр иде, тигез юллар үтәр иде, язмышын үзе язса. Яратсаң үзең китмисең, яратсаң бәхет телисең, үзеңнән киткәннәргә birni qabul etgan, tик ул гына түргә үткән, юл ягып бүтәннәргә. Матурлыкны күрмәс иде, бәхетне дә белмәс иде, мәхәббәт очрамаса. Карлар яуса туңар иде, җил искәндә сынар иде, йөрәге яратмаса. Яратсаң үзең китмисең, яратсаң бәхет телисең, үзеңнән киткәннәргә. Йөрәк берне кабул иткән, тик ул гына түргә үткән, юл ябык бүтәннәргә. Матур җырлы гаилә Марат Галимов һәм Линара Батталова дәвам итәләр безнең хит парадыбызны. Тапшыруыбызга әле күптән түгел генә кушылсалар да, тамашачы мәхәббәтен яуларга өлгерделәр. Афәрин сезгә. Клипны бергәләп карап үтик.
Хәтерлисеңме Яратам диеп әйткәнне Хәтерлисеңме Хәсрәткә яраттырган язмышларга мәхәббәт өргән Җылы җәйнең ялы җәйнең Хәтерлисеңме Хәсрәткә яраттырган язмышларга мәхәббәт өргән Җылы җәйнең ялы җәйнең Хәтерлисеңме Дулкынланып куйды күңелем Җылыңа тартылды йөрәгем Хәтерлисеңме Хәтерлисеңме Туйларда әйтелгән антымны Хәтерлисеңме Язмышлар язмышка үрелде Карашың назыма төренде Хәтерлисеңме Хәтерлисеңме Кавыштырган ихлас сөюне Хәтерлисеңме Хәсрәткә яраттырган язмышларга мәхәббәт өргән Җылы җәйнең ямлы җәйнең Хәтерлисеңме Хәсрәткә яраттырган язмышларга мәхәббәт өргән Җылы җәйнең ямлы җәйнең Хәтерлисеңме О, Ринас Шигаповны да бик матур яңа ел бәйрәмнәре көтә икән. Туганнар, балалар, оныклар җыелышып, бергәләп каршы алабыз да яңа елны. Аннан 1 гыйнвардан үзебез дә кунакларга йөрешә башлыйбыз. Бу инде безнең гырыф-гадәт дип елмайды ул. Традицияларыгыз гомерле булсын, Ринас әфәнде. Карасам уйлатам, бер карасам уйнатам, бер карасам елмайтам, бер карасам җырлатам. Бер карасам биетәм, бер карасам көлдертәм, баскан җирдән ут дөрләтәм, идәннәрне селкетәм. 1, 2, 3, әйдә башлыйк икебез, синдә миндә ул да, әйдә бергә биебез. 1, 2, 3, әйдә башлыйк икебез, синдә миндә ул да, әйдә бергә биебез. Син үзеңдә күрәсең, хисләремне сизәсең, күңел
Көңілімні көтересің, енешемде бейірсің. Сихірләді қарашың, мәк өзіңе қараттың. Сайлаған пар қанатым, сені гіне яраттың. 1, 2, 3, әйдә башлайық икебіз. Синде минде улда, әйдә бірге бейбіз. 1, 2, 3, әйдә башлайық икебіз. Синде минде улда, әйдә бірге бейбіз. Қарасағыз миңа, кеш бересіз жаныма. Қошылығыз жырларға, көмегіз алқышларға. Әйдә қалышма, қошыл әйдә жырларға. Шәп кәйіп дұс туғанға, бірге болғанда. 1, 2, 3, әйдә башлайық икебіз. Синде минде улда, әйдә бірге бейбіз. 1, 2, 3, әйдә башлайық икебіз. Синде минде улда, әйдә бірге бейбіз. Башлайық икебіз, синде минде улда, әйдә бірге бейбіз. 1, 2, 3, әйдә башлайық икебіз. Синде минде улда, әйдә бірге бейбіз. Синде минде улда, әйдә бірге бейбіз. Айдар Тимирбаев гаиләсе белән авылга кайтып, әнисе белән берлектә яңа елны каршы алырга җыена. Бик матур күренеш. Тагын озак еллар шулай шатланып уздырырга язсын бәйрәмнәремне. Хәзергә Айдар Тимирбаевның клибы сезнең экраннарда. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим. Әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Бер күрештек бары, ләкин истә калды. Күз алдымнан китми карашың. Эх, нигә без нигә уйламаган бердә йөрәкләрнең ярсы яннасын. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Кайларда син бүген күрен, әле күрен,
bulur idi belki anlaşıp Unutturulup tügül Eli de bit көңіл Senin yanda Yürü adaşıp Sen koylarda canım Ömür ötken sayın Sağınamın seni dağında Son bulsa da körüp Bütünleyge deyip Koytarasım kile yanıma Sen koylarda canım Ömür ötken sayın Sağınamın seni dağında Son bulsa da körüp Bütünleyge deyip Koytarasım kile yanıma Son bulsa da körüp Bütünleyge deyip Koytarasım kile yanıma Koytarasım kile yanıma Dostlar, siz TMTV kanalında Top Klip hit paradын devam etemiz. Şirattағы qatnaşuşыбыз Рәдиф Зарипов. Яңа еллар якынлашканда biz гадәттә корпоративларда инде дип елмайды җырчы. Димәк, хәзер дә Рәдиф әфәнде җиң сызганып эшләп йөри. Уңышлар теләп, клипын күзәтә торабыз. Tağdan тұрып шықтым орманларға Туқтап тыңладым кәкүк тавышын Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын Біз бит әлі яшәп туймадық Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын Біз бит әлі яшәп туймадық Балқый иң матур мәлі Дүнияның ямі Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын Біз бит әлі яшәп туймадық Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын Яқты мезгілләріне әлі узмадық Rabbim şul kadar yaşar biz Ni bulsa da Xıday kulanda Sanamaşı kәкүк Ғұмыр minutların Biz bit әлі Yaşap tuymadık Sanamaşı kәкүk Ғұмыр minutların Biz bit әлі Yaşap tuymadık Sanamaşı kәкүk Ғұмыр minutların Yaktı mizgeline
безнең алдагы резидентыбыз Илвина. Яңа елга бер атна кала Илвинаның клибын карап, җәй айларына да кайтып килә алабыз. Урыннарыгызда җайлабрак утырыгыз. Клипны сезгә куеп җибәрәбез. Игътибар экраннарга. Мен yarattım, hıyallarım күкер үрді, тұрмыш күкер. Әйтерсіңлә назға түрді, татлы сүзләр. Җилләр булып, иркәләде, суга салды. Сагыш дигән җилкәннәрне мин яраттым, яратамын һаман. Сөюдән ләйсән jirgan tamam ышанмасаң йөрәгемнән сыра мин яраттым яратасым килеп тора ышанмасаң йөрәгемнән сыра Ышанмаган иде җаным сөю утра уртасында басып калдым урадылар як-ягымны шәшкәгеләр куенымда тибрәттеләр кайнар төннәр мин яраттым яратамын һаман сөюдән ләйсән булып җиргән тамам ышанмасаң йөрәгемнән сыра мин яраттым яратасым килеп тора ышанмасаң йөрәгемнән сыра ышанмасаң йөрәгемнән сыра Мен яраттым. Яратуым иде шынлап. Бәхет җыры колагымда торды шыңлап. Мин яраттым, яратамын һаман. Сөюдән ләйсән булып җиргән тамам. Ышанмасаң йөрәгемнән сыра мин яраттым яратасым килеп тора ышанмасаң йөрәгемнән сыра Ли Шамсин һәм Артур Маузерның планнары грандиоз икән. Яңа елга алар Дубайга барып, шунда ук эшләп тә, ял итеп тә кайтырга исәплиләр икән. Бер юлы ялда, эштә. Әфәрин дип кенә әйтәбез. Сезгә карап сыкланабыз, әлегә клибыгызны кушып җибәрәбез. Игътибар экраннарга. Көктемге бүләк иде, хәзер генә ачылды. Синең кулыңда тартма,
hem oylarың бұтылды. Қой вақыт жылай бола, әйе, ойыннан ұймақшыға, әйе, мәхәббәт бик вақытқа, әйе, Hiçte бойсынарға тіләми бірді. Яшисің, сулайсың, тирен сулыш қалып, дәшмейсің, ойнайсың, сөюінің күліп. Әбет сен аңлайсың, әйе, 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 сөйісіз алмайсың, яши алмайсың. Жүрек күтмеді. Yazılған әсер оқыла құда білән. Таушалған қағаз битлер нәпсіне тасвир итер. Қой вақыт жылай бола, әйе, ойыннан ұймақшыға, әйе, мәхәббәт тек вақытқа, әйе, Hiçte бойсынарға тіләми бірді. Яшисің, сулайсың, тирен сулыш қалып, дәшмейсің, ойнайсың, сөюінің күліп. Әбет сен аңлайсың, әйе, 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 сөйісіз алмайсың, яши алмайсың. Яшисің, сулайсың, тирен сулыш қалып, дәшмейсің, ойнайсың, сөюінің күліп. Әбет сен аңлайсың, әйе, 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 сөйісіз алмайсың, яши алмайсың. Жүрек күтмеді. Әйе, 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 мәхәббәт жеңді. Әйе, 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 әйе. Мәхәббәт жеңді. Әйе, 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 әйе. Достар, тапшыруыбызны карамыйча калсагыз, tmtv.tatar сайтына кирип, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Шунда ук яраткан җырчыгызга тавыш та бирә аласыз. Тизрәк кушылыгыз. Ничек матур башланды бит
Үзең ничек онытасың ялыкын хисләрне Сине миңа якын айткан айлы кичләрне Сине калдырма ятларга калдырма Ялгызымны утларда яндырма Сине калдырма ятларга калдырма Ялгызымны утларда яндырма Мине калдырма Сине калдырма ятларга калдырма Ялгызымны утларда яндырма Сине калдырма ятларга калдырма Ялгызымны утларда яндырма Илгиз Шайхразиев һәм Оммаш төркеме дәвам итә тапшыруыбызны. Динус Ягафаров яңа елны дуслары белән каршы алса, Илгиз әфәнде яңа ел төнендә үзе төшкән фильм карарга планлаштыра икән. Икегезгә дә матур яллар телибез, ә хәзер клибыгызны бергәләп карап китәбез. Серле күзләрендә ушак яна Аның нечкә билен җиңел күлмә кышып ала Шәһәр урамыннан атлап бара Каерып муеннарын ир-атлар карап кала Ә бәлки күңелендә сөяргә иң кайнар теләк Синең турында күбрәк белергә кирәк Кем кызы буласың, кимдән сорыйсың Йөрәгем сөюгә тансык, hey, татар кызы Кем кызы буласың, кимдән сорыйсың Йөрәгем сөюгә тансык, hey, татар кызы Артынан калышмый атлап барам Аның тыйнаклыгыннан мин үзем сүзсез калам Карашыннан көчен тоям Татар иле күгендә йолдыз булып ян Ә бәлки күңелендә сөяргә иң кайнар теләк Синең турында күбрәк белергә кирәк Кем кызы буласың, кимдән сорыйсың Йөрәгем сөюгә тансык, hey, татар кызы Кем кызы буласың, кимдән сорыйсың Йөрәгем сөюгә тансык, hey, татар кызы Тын утла
Лилия Ишемьярова яңа елны гаиләсе белән каршы алырга җыена. Рәхәтләнеп ял итәчәкбез. Алла боерса ди ул. Иң шәп бәйрәм ул якыннарның янәшәсендә килешәбез сезнең белән Лилия ханым. Хәзергә сезнең клип зәңгәр экраннарда. Бергәләп карап китик. Синең өчен балам, мин бит һаман янам, еракларда синнән булып та. Әти, әни китте диеп туган яктан, эзләреңне бер үк сутма. Әти, әни китте диеп туган яктан, эзләреңне бер үк сутма. Кайгың булса сизмәс, шатлыгыңны бүлемәс. Дус түгел, дустың булып та. Сиңа киңәш иткән, сине кеше иткән, яхшы дусларыңны онытма. Сиңа киңәш иткән, сине кеше иткән, яхшы дусларыңны онытма. Кайчак якын туган, ерак туган кебек, күрше генә бергә торып та. Сине туган иткән, кайтуыңны көткән, туганнарың барын онытма. Сине туган иткән, кайтуыңны көткән, туганнарың барын онытма. Синең белән уйда, синең белән юлда, синле минем дөньям әле дә. Вәгъдә иман әни, нәсихәтләреңне йөрәгемә алдым мәңгегә. Сине өзелеп сагынып янган йөрәгемне суытмамын әни мәңгегә. Кайтсам ялларымда, ишек алларында, көтмә инде әнкәй, юк инде. Сагынырга калды гомерем буйларына, әнкәй сине, әнкәемне өйнә. Бик беләсегез килсә, Илнар Сайфиев инде 20 ел сәхнәдә. Шул уңайдан киләсе яңа елга концертлар да оештырырга җыена икән. Планнар зурдан зур. Бары тик уңышлар телибез. Сез уңайыннан Илнар әфәнденең яңа клибы берәүне дә битараф калдырмады. TMTV Production белән төшерелгән әлеге клипны бергәләп карап китик. Бер күрүдә гашык иттең мине, күз алдымнан бер дә китмисең.
Күні түні сені гіне ойлайм Сен неге мені көрмейсің Қабыл етіп менің сүйемні Мен созамын сені құлымны Сенің білен бірге жетекләшіп Өтер едім тұрмыш юламаны Қабыл етіп менің сүйемні Мен созамын сені құлымны Сенің білен бірге жетекләшіп Өтер едім тұрмыш юламаны Düşlerime benim sen kirəsin Ay yıldızım bulup yanasın İşit meni şoşu dünyalarına Benim için sen mi tuğansın Kabul edip benim sevimni Men suzamın sana kulağımni Senin bilen birge жетекләшіп Өтер едім тұрмыш юламаны Қабыл етіп менің сүйемні Мен созамын сені құлымны Сенің білен бірге жетекләшіп Өтер едім тұрмыш юламаны Senden başka bir kim gerek tügel Seni gene men bit yaratam Bəxtimni tapdım diyer idim Sen de meni eğer yaratsan Kabul edip benim sevimni Men suzamın sana kulağımni Senin bilen birge жетекләшіп Өтер едім тұрмыш юламаны Қабыл етіп менің sevimni Men созамын сені құлымны Сенің білен бірге жетекләшіп Өтер едім тұрмыш юламаны Kabul edip benim sevimni Авылда бүтін туганнарыбызны йортка җыеп, уеннар уйнап, мунчалар кирип, яңа ел каршылау иң рәхәте диләр Мирзаяновлар. Шуңа күрә, быел да нәкъ менә шундый планнар диеп уртаклаштылар Алмаз һәм Зөлфирә. Күңелле яллар телибез сезгә. Гел шулай позитив яшәгез. Ул болытлар хәзер юктыр инде. Юктыр нәкъ мин карап ятканы. Балачакның хыяллары төсле зәңгәр күктән болыт акканын бармы синең карап ятканың? Ә минем бар. Алмаз бигрәк романтик индесе. Шулай. Карагыз әле дөрестән дә элек кешеләр шушылай торып капка каршында сөйләшеп утырганнар дип әйтәләр. Дип әйтәләр ди. Мин күрдем ул вакытларны. Мин бит синнән 10 яшькә зуррак. Алайсам сезгә тигез катлык теләп булмый икән инде. Шуннан да без картайгачтан ниндирәк булырбыз микән ул? Нормаль булырбыз. Әнә Генабый Фүллер ападан 10 яшькә зуррак. Бер дигән яшәп бит ул. Янарында ул булганда ялгына. Янарында ул булганда ялгына. Күзлегем кая минем? Күзлегем кая минем? Кая минем күзлегем? Гена,
Көзлегім қайда менім? Міне. Мында екен бит көзлегім. Мен сеңа машина табып қиярға құшқан едім. Фотосессияға таптың ма? Бәхет өзі құша бүгін еңімнен, матур сөзлер ишетемін деңімнен. Сен ғұмырға болсаң иді янымда, урын түрден болыр бәгім жанымда. Жанымда, янарымда ұл болғанда ялғына, өзгермеші шундый болып қалғына. Янарымда ұл болғанда ялғына, өзгермеші шундый болып қалғына. Ишек дейіп сұраушы, төшлерімні гел яқшыға юраушы. Мен бәхетлі ғади сөзден шулғына, андай сөзлер әйті ала олғына. Янарымда ұл болғанда ялғына, өзгермеші шундый болып қалғына. Янарымда ұл болғанда ялғына, өзгермеші шундый болып қалғына. Янарымда ұл сөзден көңілімне аңлый ул, Йөрәгемә һич бер яра салмый ул. Әйтерсеңлә без кавышкан күптәннән, без бәхетле, бәхет безне көткәннән. Янарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Янарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Шундый булып калгына, янарында ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Янарында ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Янарында ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Янарында ул булганда ялгына. Телевизор караучыларыбызны тизрәк тапшыруның партнеры булган Сочи стоматологиясе белән таныштырасым килә. Материаллары югары сыйфатлы, бәяләре дә тешләми. Чуйкова 27А, Сибир тракты 23 адреслары буенча урнашкан. Телефоннары 216 57 25. Сочи стоматологиясына рәхим итегез һәм елмаеп, көлеп яшәгез. Ялмайған ясылар юғалды, хәзір қолдырып әсілер. Маңсыз тек көзілер, неге керек еді яралы сөзлер. Тирән яра әлі яңа, ләкин аңа юк дәва. Уйлана жаным тәннән, уйлана үкенен, эсли юлларын, сөюнең сәрен. Сағынам керек, сағына йөрәк. Акыл айта жанға, юк, оныта алмый бары. Әйләнә туктамый, мәхәббәткә кайда, юк.
тикәтенен мин һәм уйлар Өселә йөрәк сагына Аңлый мине төнем бары айгына Нигә киләсең төшемдә яныма Önümdə yox sağır жуды жанымда Уйлана жанымдыны Yılmayğan yüzlər yoğaldı Həssir qaldırıb izlər Уйлана жанымдыны Mansub dik gözlər Nigə kirək küdə yaralı sözlər Tirək yara hələ yana Lakin ona yox dəva Uylana canım gündən Uylana ülkənin İsli yolları Suyunun sərən Sağınım gerek Sağına yürek Akıllaydan şonğa Yok Unutalmay barı Həylənə toxtamay Məhəbbətə qayda Yok Ирония судьбы киносын бик яратам. Менә шундагы кебек яңа ел кичендә Питерга барасы килә дип елмайды Зәринә Хәсәншина. Кызыклы бәйрәмнәр көтә сине димәк, Зәринә. Сиңа хәерле сәфәрләр телибез. Хәзергә җәйге клибыңны карап, җыланып алыйк әле. Шәһәр белән авыл арасында Ике күскәемнең карасында Йөгереп белә йөри балачагым Күңелемә уйлап калачагым Күңелемә уйлап калачагым Күңелемә уйлап калачагым Йөгереп белә йөргән балачагым Ялкыннарга илтеп салачагым Мин яшәгән утлы гомерләрнең Юлларында түгелеп калачагым Юлларында түгелеп калачагым Юлларында түгелеп калачагым Йөгереп белә йөргән балачагым Гомер буе сата барачагым Картлыгымда ишек кагачагым Ләйсән булып җанга тамачагым Ләйсән булып җанга тамачагым Ләйсән булып җанга тамачагым Йөгереп белә йөри балачагым Көннәремнең агы карасында Безнең җаннар гомер буе юлда Шәһәр белән авыл арасында Шәһәр белән авыл
Дусларым, дускайларым, бик тиздән абсолют лидерны белербез. Әлегә катнашучыларны барлап алыйк әле. Яратсаң үзең китмисең, яратсаң бәхет телисең, үзеңнән киткәннәргә. Birge biyimiz 1, 2, 3 Eyde başlayık ikimiz Sinde minde olda eyde birge biyimiz Sin koylarda canım Ömür ötken sayın Sağınamın seni dağında Son bulsa da görüp Bütünleyge deyip Koytarasım kile yanıma Sana aşık kök Ömür minutların Biz bit ele Yaşap duymadık Sana aşık kök Ömür minutların Biz bit ele Yaşap duymadık Koy vakit şulay bolla, eyye Oyundan uymakşıga, eyye Mehabbetik vakıtka, eyye Hiç de boysınarga, bilemi birde Seni kaldırma Yazlarına kaldırma Yalnızımdı Utlarına yandırma Seni kaldırma Yazlarına kaldırma Yalnızımdı Utlarına yandırma Kim kızı bulasın Kimden sürüyse Yüreğim suyuge dansık Hey doktor kızı Kim kızı bulasın Kimden sürüyse Yüreğim suyuge dansık Hey doktor kızı Seni tuğan etken Qaytığını kütken Tuğanların barın Unutma Seni tuğan etken Qaytığını kütken Tuğanların barın Unutma Kabul edip benim sevemne Min suzamın sina kulağımna Senin bilen birine Jitekleşip Yanlarımda ul bulganda yalgına Özgermiş ya şunday bulup kalgına Yanlarımda ul bulganda yalgına Özgermiş ya şunday bulup kalgına Kulağına canım tenen Kulağına hükenen
kalacağım. Hey, ko'nglime o'ylab qolacağım. Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновларның яңа елга планнарын беләсегез киләме? Эшләргә һәм тагын бер кат эшләргә. Яңа ел безнең өчен ул урак өсте. Шуңа күрә рәхәтләнеп эшлибез диләр. Яңа елда 1-2 көн ял итеп алабыз да, аннан тагын эшләргә дип өстәп куйдылар. Кызу эшләр әле алда. Шуңа күрә хәзер ял итеп сезнең клипны карап алыйк. Dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Tiksin tiksin direk, tiksin tiksin diye. Dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Tiksin tiksin direk. Bürülende jullu yazlar jitkende Almaların özerişin gözüne girek tüterge. Tiksin tiksin diye. Dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Tiksin tiksin direk, tiksin tiksin diye. Dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Tiksin tiksin direk. Başalarla matürüller üsseyemle şeylerine. Şevşekleri atsın için sular girek siberge. Tiksin tiksin diye. Dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Tiksin tiksin direk, tiksin tiksin diye. Dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Tiksin tiksin direk. Başlar irten sayrı kunu dalga direkte. Kış günelin anlar için mınlar girek yürekte. Tiksin tiksin diye. Dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Tiksin tiksin direk, tiksin tiksin diye. Dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Tiksin tiksin direk. Җырчыларыбызның яңа ел планнарын барладык. Шулай итеп тапшыруыбызга нокта куябыз. Мөгъҗизалы бәйрәмгә нибары 1 атна вакыт калган. Кыш бабайга теләкләрегезне язырга онытмагыз һәм шулай ук яңа ел төнен ТМТВда уздырыгыз. Яңа елда бергә булыйк. Йолдызлар шулай куша. Ә мин, Ринат Итей, әлегә сезнең белән саубуллашып торам. Исән, имин торыгыз.